Хаумыгыз достар, һез Валитов ТВ каналында һәм һезнең менән мин, Тимур Валитов. Каравыгыз һәм кире бәйләнешегез өчен зур рәхмәт белдерәм. Каналга язылмагандар язылыгыз. Шулай ук безнең Валитов ТВ телеграм каналыбыз бар. Видео астында һылтанма язылыгыз, безнең күзәтүләрдә беренче булып күрәсегез. Бар республика айруса Урал арягы өчен иң куанычлы хәбәрдән башлайык. Баймак районында законһыз алтын сыгару туктатылды. Белүегезчә, Башкортстан башлыгы 17 елдан ук ошо өлкәлеге хокук бузулар менән көрәшә һәм күп нәмәгә өлгәште. Шулай итеп, Графская компанияһы Худ Кусей авылы янындагы 4 участка хакында бара. Дөйм майданы 352 гектар. Мәскәү компаниясына лицензия 17 елның июнь айында бирелә. Документ буенча был ердә алтынды 32 елга тиклем кадырга тиештәр иде. Әмма республика етәкчелеге тарафынан алып барылган эш аркасында 24 елда Роснедр лицензияны тартып ала. Мәскәү арбитраж суды карарына ярашлы компания 7 ай эчендә бозылган ер участкаларын рекультивациялау проектын әзерләргә һәм 1 ел эчендә уларды тергедергә тиеш. Шулай ук быел июньдә предприятиеннан 723 миллион сум акча түләттеләр. Ерде тәртипкә килтерү эшләре башланды, дуслар. Исләһәгез 21 елда Ради Хабиров инициатива буенча ир акты байлыктарын файдаланучылар буенча ведомство ара комиссия оештырылган. Уны Азат Бадранов итәкләй. Комиссия максаты ир актын эшкәртүдә законлы сектарга килтерү һәм хокук бозучыларны яуаплылыкка тарттыру. Яй айдарында республика башлыгының кушуы буенча Азат Шамил улы Бадранов Урал арягының одайлы визит менән ураны. Максаты Ерді файдалану лицензиялары буенча эш һәм халыкты борсыган башка һорауларны хәл итү юлдары. Азат Шамил улы урындагы халык менән байтак очрашулар үткәрде. Һәркем үз фикерен асыктан-асык белдерә алды. Әйткәндәй, Азат Шамил улы Урал арягы буенча байтак мәсьәләләрне эзлекле махсус хәрби операцияга киткәннән тиклем хәл итә башлаган. Хәзер ул шул ук эшмәкәрлеген Башкортстан башлыгы хакимияте итәкчесенең иске сәясәт буенча беренче урынбасары вазифасында дәвам итә. Азат Бадранов кешеләрнең фикерләрен аңлау теләгеннән сыгып, күп сәгатьләр буена янлы, асыктан-асык һөйләшүләр алып барды. Ысынлап та, иске сәясәтте халык менән очрашмай үткәреп булмай бит инде, достар. Шуннан һуң кайһы бердәр власть вәкилләре халык менән аралашмай ябык дип кыскырырга баднат итердәрме? Ундайлар әлбиттә табыласак. Күрәләтә акты кара итеп, яхшылыкты яманга әйләндерүчеләрнең максаты безгә билдәле түгел. Тик без аңлап торабыз уларның ахмаклыктарын тыңлаһак, дөньяла яшел хайырдар булуына, Агыйдел ул диңгез, Акыш бабай башкорт милләтеннән икәненә ышанырга туры киләсәк. Һәм тагыла бер куанычлы хәбәр. Сибай Акъяр трассасын ремонтлау эшләре гөрләп дәвам итә. Ул юлдан йөргәндәр белә, юл озын, нык имерелгән. Трасса үткән буаттың 2 елларында төзелгән һәм элекке итәкчеләр вакытында нишләптер бөтенләй игътибарсыз калдырылган. Хәзерге вакытта республика итәкчелеге тарафыннан был хата төзәтелә башланды. Ремонт эшләре берничә этапка бүленгән. Былтыргы эшләнеп бетмәгән җитешсезлекләрне исәпкә алсак, быел 44 километр юлды ремонтлау каралган. 25 елда тагыла 20 километр эшләнәсәк һәм 26 елга бөтенләй әз эш каласак. Объектта әлеге вакытта махсус техниканан 2 каток, асфальтоукладчик һәм эшчеләр бригадасы эшләй. Юл материалдары менән проблемалар юк. Уны Баймактан килтерәләр. Исләһәгез, былтыр август айында был эш өчен Баймакта махсус рәвештә яңа асфальт бетон заводы эшләй башланды. Тиздән был трассаннан да Юлдаш радиоһын тыңлап, йырлай зыйырбыз, достар. Күп калманы. Башкортстан халкы игътибарына әлеге вакытта төрле мессенджерлар аша бер сәйр хәбәр җибәрелә. Имештә һайлау вакытында Ради Хабиров өчен тавыш бирмәһәгез, секир башка буласак. Мөгаен, был ялган хәбәргә күбеһе көлүп тә карагандыр. Әмма бит кайһыларының ышануы бар. Белүегезчә, Украинаның да, дус булмаган илдәрдән дә, ил исендәге провокаторлар да безне ялган хәбәрдар менән еш кына какшата. Был осракта ла игътибарлы булуыгыз хорала. Айруса, һайлау алдыннан халык ышанысын юкка сыгару эшләре көсәя. Был максатта ялган телефон номерлары, төбәк менән бәйләнеше булмаган аккаунтлар кулланыла. Дошман гел уяу дигәндәй. Игътибарлы булайык. Бындай бер катлы провокацияларга ышанып бармайык. Тау башында балык бер бала.
Тау башында балкый бер кала, дип йырлай торганнар безнең олатай өләсәйләребез. Ә үзенең юбилееннан һуң өфебез тагы ла ныграк балкый башланы. Үзенең данлыклы байрамын республика башкалаһы югары кимәлдә каршы алды. Гадәттә, Рәсәйнең мегаполистары юбилейлары ул калага өстәмә федераль финанслау ялеп итә. Әлбәттә, уның өчен республика хөкүмәте байтак эшмәкәрлек алып барырга тиеш. Һәм ул алып бардыла. Шуның өчен бүгенге көндә Өфебез яңыртылган Курсак театрына, Көнсыгыш сыгыу юлына, ошол көндәрдә асылган Көрәш һарайына, студентлар өчен заманса Өфек кампусына, Йылы күл менән Каридель елгаһын тоташтыручы Йөдеү каналына баяна. Күп гаиләләр көтүп алган республика балалар онкология һәм гематология үдәге эшен башланы. Бар яңа объектларда һанап үтерлек түгел, ә юбилейның үзенә ниндәйрәк кунаклар килде бит. Төрле Рәсәй төбәкләреннән, сит илдәрдән мәртәбәле, дәрәҗәле кунаклар булуы ул үзе үк Башкортостандың, Өфөнең, хөкүмәтебезнең кимәлен күрһәтә. Тимәк, республикабыз ул алдынгы регион, ышанычлы партнер һәм югары потенциалы булган төбәк. Һәм матурланган, яшелләнгән, сәскәләргә күмелеп, фонтандарга коенып ултырган, урамдардан йөргән, бихисап эскәмияләрдә ял иткән Өфеләрне һәм башкала кунакларын яна бер байрам белән котлайм. Бүген республиканың төп халкының башкортларның рухи, мәдәни үсеше өчен әллә күпме проект уйлап сыгарылды. Милли кыйм, башкорт теле көндәре, башкорт теле буенча халыкара диктант, бабичка, Мортаза Рахимовка һәйкәл, башкортса янһүрәттәр, фильмдар төшерелә. Әллә күпме гаджет платформа бар. Хатта Рәсәй халыклары арасында беренче булып милли телдә һөйләшкән акыллы колонкала бездә уйлап табылды. Уны тормышка ашыру өчен казнаннан акча бүленде. Тик буга карамастан, Ради Хабировты бер үк хайламагыз, дип кайгы бер башкорттар чаттарга аудио язма тарата. Төп аргумент хатыны әрмән. Тапкандар инде сәбәп. Улайга Рами Гариповты, Мортаза Рахимовты һәм башкаларды алып карайык. Рами Гариповтың хатыны украинка булуы, башкорт халкы теле тип януына башкорт рухлы балалар үстерүенә һис камасауламаган. Закария Акназаровтың хатынының рус милләтеннән булуы баймактарды әллә ни борсымай. Бүген улар райондарыннан сыккан абруйлы шәхес белән ихлас горурлана. Минең атайым башкорттың данлы шәхесе дип баймактарса, күкрәк хуырлык башкорт балалары һәм иян-иян-сәрдәр калдыра алмауына карамастан. Рафаэль Байдәүләтов сыгышы белән Белорет районының иң төпкөл башкорт авылыннан. Әле Рахимов вакытында ул киң мәгълүмат сараларына олы горурлык хисе менән минең хатыным Мария, бер киявым урыс, икенчесе яртылаш француз. Ә ияндәрем үзләрен кем дип теләй, тап шулай исәпләй. Кайһыһы рус, ә кемеһелер башкорт дип интервью бирде. Гомер буе Татарстан менән ярышып, удашып эшләгән Мортаза Рахимовтың хатынының татар булуы шулай ук беркемдә дә борсыманы. Был хәл беренче президентның эшенә лә камасауламаны. Хәзер Урал аръягының иң төпкөл авылдарында ла балалар үзара рус телендә аралаша. Милләт айырган башкортларның балалары уларга атай, әсәйме, әллә папа, мама дип өндәшә микән? Халкымды яратам дигән милләттәшләребез Башкортстан гәзитен, Агидель журналын һәм башка басмаларда алдырта микән? Тиражга караганда күбеһе алдыртмай да бит. Ә төптән уйлап караганда, республика башлыгына хатынның милләтенә түгел, ә анык эшләренә, тап уның үз халкына булган мөнәсәбәтенә, уның бүгенге һәм киләсәге өчен башкарган эшләренә карап баһа бирелә. Хәерле сәгатьләр.